Халқыбыз ижатына көз төшерсәк, анда ат образының зур урын алып торуын күрәбез. Әлеге язмаларда ул батырларның яуларда тугры дусты, хезмәттә ярдәмчесе булган. Biz дә үзебезнең нәни батырларыбыз белән әлеге традицияны дәвам итәргә булдык һәм Казан шәһәре ипподромына сәяхәт кылдык. Егетләр эшне Мишка кушаматлы ат белән танышудан башладылар. Атның хуҗасы Айсылу апалары аларны дуслык серләренә төшендерде. Малайларның игътибарын Мишка яратып кабул итте. Алар аны тараганда да, иркәләгәндә дә ул бик канәгать булып сабыр гына басып торды. Бергәләшеп урамга чыккач, нәни батырлар яуга әзерләнгәндәй, иң беренче эш итеп, баш киемнәренең чыдамлылыгын сынап карадылар. Ныклы икәнен аңлагач, аларда сорау туды. Кем беренче булып атка утырачак? Бәкер, хәйер. Бәкер, майлы, бутка, эремшек, син халыктыр, эремшек. Бу сорауны хәл иткәч, тагын бер авырлык белән очрашырга туры килде. Әллә буйлары кыскарак булганга, әллә башка сәбәптәнме Мишкага атлану җиңелләрдән булмады. Ат өстендә безнең егетләр бөркетләр иде инде. Тез гәүдә, ышкынланып торган караш һәм канәгать елмаю. Шана әзерләгән арада нәни баһадирларны сораулар белән дә сынап алырга булдык. Үзәнге, ияр, югән, дилбегә, камыт, атларга кагылышлы нинди генә сүз кузгалтсак та, егетләребезнең берсе җавап бирергә авырсынса, икенчесе ярдәмгә килде. Кыскасы, һәрбер сораубызга җавап табылды. Иң тыйнак һәм тәртипле егетебезгә Айсылу апалары үзенең бүләген тапшырды. Бүләккә шаналы атны йөртү хокукы. Саубуллашканда егетләребез Мишканы кишер һәм алма белән сыйладылар. Әлеге сый-нигъмәттән андагы этләргә дә өлеш чыкты. Кыскасы, барыбыз да әлеге сәяхәттән канәгать идек.